milletperverlikni orttırır. Şundan da bizning artistlarımız, jırçılarımız, biz sanat ahilleri yoğuntu yosuyuz. Şundan da öz ülüşübizni kirtip. Менә ул милләтпәрвәрлек ул безнең инде теге сүздә генә торып калган моментлар бар. Чөнки әгәр дә син милләтпәрвәр булып, әгәр дә син файда китерәсең килә икән, менә безнең татар эшмәкәрләре бар инде. Аларның бәлки файдасы башка яктан күбрәктер. Без инде күбрәк җырның белән тәрбиялибез. Без инде ничек дип әйтим, күп акчада эшли алмыйбыз. Менә яшерен батырын түгел, ул теге тамашачы әйтә торган, акча эшлиләр, әмма дә аның бит инде бөтенесе чыгымнары да күп, тегендә кирәк, монда кирәк. Ә безнең булай ул бизнес түгел. Ул бизнес дип әйтмим мин. Сәхнәдә бары тик кем эшли? Ул фанатлар. Ул соңгы тиенен акчасына да костюм тектереп, аранжировка ясап сәхнәгә чыга торган кеше. Шуңа күрә бездә милләтпәрвәрлек бәлки менә шушы дәрәҗәдә генәдер дип әйтәсем килә. Худай Тәгалә менә җырларыбыздан, моңнарыбыздан аермасын. Без инде теге башка бай татар җегетләре кебек әллә нинди йортлар, ниләр теге кирәкле шундый әйберләр төзи алмыйбыз. Әмма дә ләкин менә үзебезнең biz бай, безнең күңелебез бай. Рухи байлыгыбыз. Менә бу да бик мөһим. Аллага шөкер. Аннан соң бер ара гади халыкка аңлаешлы ниндидер укыр әйберләр, безнең татар телендә укыр әйберләр аз диләр. Аллага шөкер, хәзер басма материаллар да җитәрлек. Карар әйберләр юк диләр. Телевизордан карарга тапшырулар юк диләр. Ләкин мин әйтер идем шушы очракта Кәмит Җавит тапшыруын. Җавит Кәмитме, Кәмит Җавитме? Кәмит Җавит. Бик популяр тапшыру бит. Тыңлаучыларыбыз шул кадәр тамашачыларыбыз әлеге тапшыруны көтеп алып карыйлар һәм менә бу тапшыруның популярлыгының бер элементын дип әйтик, бер сирен дип әйтик. Нәрсәдә? Гадилектә. Менә. Авылчанлыкта. Әллә нинди теге башны катыра торган, инде булай да халыкның име мондый заманда борчуы да күп, уйландырмый, аз гына булса да шушы мәшәкатьләрдән арындыра торган тапшыру булгангадыр дип әйтәсем килә. Алып барышысында да дип уйлыйм. Монсы минем фикер. Ансы инде тамашачылар үзе бәяли торган. Юктан да конфет ясый белүчеләр була бит, менә бу шушы тапшыру турында әйтер идем мин. Һәм Җавит абый менә шуннан чыгып тагын бер сорау әйтәләр, кухня теле, татар телен кухня теленә әйләндерделәр, капка төбе теленә әйләндерделәр диләр. Менә бу тапшыруда капка төбендә бит инде аралашу бара, әйме? Капка төбе теле нинди буласың ул? Менә монда беләсез нәрсә әйтәсе килә. Менә авыл булмаса тел яшәр икәнсең. Bütün авыл баласының теле менә шу капка төбендә ачылды. Әби бабай янында Әби бабай янында, әби бабай гына түгел, киндек әбиләр, картәтәйләр янында, нәнәйләр янында. Менә хәзер авылга бар, берәр капка төбендә әллә ни кеше очратсаң әле Җавит абый. Менә мин шигыремдә дә бар, вертолет белән кайтып урам уртасына төш, әйме, беркемнең дә бер кеше дә селкенми, хәтта беркем дә сине чыкмый да каршы алырга да. Авылда кеше юк. Кая ул капка төпләре? Менә шушы элекке вакытларны искә төшереп, әз генә булса да менә шушы вакытка кайтып, менә шу йолаларыбызның нинди безнең авылда капка төпләре гөрләп торган, анда бит шаяру гына түгел, капка төбе телегенә түгел, анда рәхәтләнеп гармун тартып халык җырларында яңартып алу, җырлау, бию, сөйләшү, мәзәкләр ишкән. Һәр авылның үзенең мәзәге бар. Әгәр дә аны менә шушы капка төбе тапшыруына чакырмасаң, Кәмит Җавиткә ул йотылып, йомылып кала. Аны күпме меңләгән халык карый. Өйрәнә. Һәм инде әле клубларда шушы капка төбе декорациясе белән әле концертлар куялар, әле шундый чаралар үткәрәләр. Әле миннән сорап алалар, Җавит абый, менә шул Кәмит Җавитның декорациясын төшереп җибәрә, шулай итеп сәхнәгә эшләп куясы килә дип. Чөнки аны декорациясе да менә җәлеп итеп тора. Авылча, гади, мин үзем дә авыл малае, гади. Шуңа күрә Әхмәт Гали малае, Әхмәт авылыннан мин инде әллә кем була алмам. Әмма дә ләкин менә шу эш бит гадилектә түгел. Эш халыкның телне аңлавында, сөйләшә белүендә, шаяра белүендә, җырлый белүендә, көлә белүендә. Инде хәзер көләргә дә оныттык соң вакытта. Хәзер елмайган кеше дә юк. Күңеленә үтеп керә белүендә тыңлаучыларыбыз елмаялар һәм шул кадәр куаналар сезнең килгәнне ишеткәч, менә бер тыңлаучыбыз яза. Сәлам бар Җиһанга, Җавитнекәш. Күптән беләбез синең шундый кешелекле, игътибарлы икәнеңне. Рәхмәт үзеңә. Күп булса иде ул арабызда шушындый матур телле, матур күңелле, эчкерсез ниятле кешеләр. Кая китте соң ул элеккеге гамәлдәге чын кешеләр, ник үзгәреп беттек соң дип яза безнең тыңлаучыбыз, кызганыч, исемен генә куймаган.
Әмма тагын бер хәбәр, хәерле көн барыгызга да. Вәт рәхмәт сезгә. Бигрәк җүнле кешене чакырган ызгыш эфирга дигән. Җавит абыйга сәлам. Мамадыштан Валерий диярсез. Һәм шуннан да менә тел барда әйтә, юкта әйтә бит инде улаймы? Вакытында телеңне тыеп кала белмәсәң, шул ук вакытта кирәкле җирдә әйтер сүзеңне әйтә белмәсәң, әйтеп кенә түгел бит әле ул, аңлаешлы итеп, үз телеңдә барсының да аңына барып җитәрлек итеп җиткерергә кирәк. Ни диләр, теле бар халык, теле бар халык булган, теле юк халык балык булган диләр, әйме? Шулай. Һәм менә телне югалту, киләчәк буыннарга тапшырып калдыру. Әлбәттә, бу хәзерге безнең чор, безнең буын кешеләренең зур максаты һәм әгәр дә без менә бу моментны югалтабыз икән, бу төзәтә алмаслык хатага әйләнергә мөмкин. Кичкенә балага тугашта ана телендә сөйләшергә өйрәтү, тәрбия бирү һәм шулай ук инде үз телебезне онытмаслык итеп тәрбияләү, әлбәттә, безнең чор, безнең буын кешеләргә бүгенге көндә башкарырга тиешле гамәл. Һәм мин күзәтеп барам, сез дә балаларыгызга, оныкларыгызга шулай ук үз телебезнең асылын аңлатып, өйрәтеп, шулай тәрбиялисез. Аллага шөкер. Менә беләсезме, тагын бер нәрсә әйтәсем килә. Безнең инде татар дип менә әлеге дә баягы шу җан исәпкә кайтып калыйк әле. Biz her vakittagıça менә шушындый чара килеп җитсә, инде кыймылдый башлыйбыз. Менә шулай итәргә кирәк, инде чыгып китәбез сәяхәткә, име тегеләй, буллай, без инде пропаганда алып, әмма дә ләкин менә бу эшне моннан 100 ел элек эшләргә кирәк. 100 булмасын, 50-60 ел элек эшләргә кирәк. Аны һәр көн эшләп торырга кирәк. Аны бүген генә түгел. Менә җан исәп алынып бетте дә, тагын онытып, тагын киләсесенә чаклы тынычланып җоклап ятырга түгел. Чөнки башка милләтләр бар. Безнең әгәр дә менә шулай уяу булмасак, безнең сан кәмиячәк. Инде балалар алар дәвам итүчеләр. Менә шу ата-бабаларыбызның йолаларын, гореф-гадәтләрен һәм инде менә шушы телебезне, име, саклап калучылар. Әгәр дә оныклар ул менә безнең белән генә яшәсәләр, менә бүгенге көндә, алар инде рәхәтләнеп татарча сөйләшәләр. Чөнки алар аерым торалар. Анда инде тәнкыйтьләре дә бар. Ничек матур итеп сөйләшмим, оныгыгыз, үзегез татарча матур сөйләшәсез. Мин бит инде әгәр дә бала белән көн саен очрашып торсам, татарча гына сөйләшерим. Әмма дә ләкин атнага, әле кай вакытта гастроль вакытларында айга да бер күрмисең, 2 айга да бер күрергә туры килә. Менә андый вакытлар да бар бит. Инде бу калганча өлешеңне кертәсең. Әле Аллага шөкер, менә мин бүгенге көндә 2 улымның да саф татарча. Инде алар татарча гына түгел, урыс телендә дә, төрек телендә дә, инглиз телендә дә менә ирекле сөйләшәләр, мин шуңа шатланам. Әйн оныкларын да Алла биргән булса, менә үзләрен аңлый башлагач, алар рәхәтләнеп татарча сөйләшерләр. Чөнки безнең өйдә русча сөйләшкән кеше юк. Аңламамышка салышабыз. Шуңа күрә әйтәләр бит, менә халык җырлары дибез, халык җырлары. Алар инде илгилектән халыкныкы бит ул. Алар бүгенге көндә дә авылдан авылга, телдән телгә күчә барып матурлана, тагын да җәвһәрләр төсе ялтырый төшә дип әйтәбез. Менә безнең телебездә матур телебез, ана теле, ул да шулай ук телдән телгә, буыннан буынга, балаларына күчә барып, тагын да матурланыр, тагын да сафланыр, тагын да сакланыр. Ходаем Аллакаем. Алла бирсә, шулай булсын. Шун барлыкта халык үз язмышын үзе билгели, сүздә юк. Ләкин шундый фикерләр ишетергә туры килә, без нишли алабыз инде дип. Без булдыра алганча сөйләшәбез инде, без булдыра алганча телебезне боятабыз инде. Ниндидер сәясәт диючеләр дә бар бу хакта. Ләкин шул ук моментта менә үзебезнең авыздан ишеттерәсе килә. Шуннан да бит без үзебездән тора барай бердә. Оялырга ярамый. Менә кайсы бер кеше бар, сөйләшәсең. Менә гади генә мисаллар, инде ул миңа чаклы да әйтелгәндер, мин инде бәлки ишетеп кенә. Менә янәшәдә бер безнең милләт кешесе булмаса, басып торса, 3 татар аның телендә сөйләшә башлый. Бу нәрсә инде? Бу үзеңне үзең санламау дигән сүз. Үзеңне үзең дәрәҗәңне белмәү дигән сүз. Шуңа күрә без нәрсә эшли алабыз? Без әллә нәрсә эшләргә кирәкми. Безгә сөйләшергә кирәк. Безгә аралашырга кирәк. Безгә үзебезнең татарлыгыбыздан бер кашан да уялмаска кирәк. Менә мин шуны әйтәм. Җәйт абый, инде тапшыруыбыз азагына якынлашып килә. Шундый тиз узып китә безнең вакытыбыз. Һәм Җәйт абый, сезнең шигъри тәлгәшегез белән тәмамласак урынлы булыр иде дип уйлыйм. Менә татар турында, милләт турында сезнең анда бар иде шигырегез. Бикләп куйган җиреннән укыйга. Менә мондалар бик күп әйме.
Тыңлаучыларыбызга җиткерик. Җавит Шакиров студиябезнең кунагы. Без милләт язмышы, тел, милләт турында гомумән бүгенге көндә актуаль проблемалар турында сөйләшеп алдык Җавит абый белән. Хәзер инде менә яңа дөнья күргән китабыннан бер бүләк күчтәнәч булсын әле сезгә. Тимерне дә кызыгында сугып калырга кирәк. Салкын чәйне дә кайвакыт өреп кабарга кирәк. Уйламый әйткән сүзләрдән юк та кәеф төшә. Шушы бер тел аркасында күпме авызлар пешә. Миңа да тел аркасында күп бирделәр кирәкне. Кайчак дөрес әйткәнгә, әйтмәгәнгә тешләттеләр терсәкне. Берни эшләп тә булмый. Тел һәр чак алдан йөри. Булганны булды дими, юкны бар итеп сөйли. Сүз иясе белән йөрми, ул никтер алдан чаба. Сизмәгәндә ялан кебек юк инде чагып ала. Яландай телем чыгарып әйтеп караганым бар. Күпмеләр шул телне тешләп инде канатканым бар. Тел дигән сүзне әйткәндә тешләнә бит тел өче. Юкса тешкә йөкләтелгән телне саклау бурычы. Телне тешләп үзгәндә тел эчендә сүз кала, үзелгән сүз аркасында сызылып кала яра. Тел салган ярагына бара диләр узакка. Нишләп икән шул авызны бикләп булмый узакка. Татлы сүзне кешеләргә бер кайчан жәлләмәдем. Нинди булса да артында кишерен чәйнәмәдем. Шушы телем аркасында күпләргә ярамадым, ярарга тырышып та артларын яламадым. Телем минем дустым да, кайчак ул минем дошман. Ничек кенә тырышсам да була алмам инде куштан. Җавит